Ни разу зашить мои алманы. Буду иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар шағирлері, татар шиғриятының милли қимметі, үткәні һәм бүгінгісі, туған тілні сақлау һәм үстерүдәге өлеше 21 ғасыр башында әдәбият мәйданына келген талантлы шағирлер хақында. Тін утырып шағир шиғыр язды. Ақ қағазға тамды яшьләре, тышта дауыл иде. Бір туқтаусыз күк күкрәді, яшен яшнәді. Татар халқы шағирләргә бай халық. Татар шиғриятының 1000 елларга сузылған данлы тарихы бар. Оның һәр дәуре үзенчә эчтәлекле, моңлы, әһәмиятле. Төрки халыкларының беренче шигъри әсәре Идел буе Болгар чорына барып тоташа. Ул чорларда Йосыф Баласугуни, Әхмәт Югнәки, Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакыргани, Кылгалиләрнең әсәрләре болгарларның рухи дөньясын байыткан. Шунысы қызық, татар шағирләре һәр дәүрдә төркем булып килгәннәр. Әйтерсең лә дөнья үзгәреш, яңарыш таләп иткән чорда аларны махсус тудырган. Чөнки шагыйрь ул көрәшче, хакыйкатьне яклаучы, матурлыкка дан җырлаучы. Бүгінгі тапшыруда біз негізде әдәбият мәйданына 21 ғасыр башында буран кебек булап килеп кергән бір төркем яшь шагыйрьләрне барларга булдык. Шуларның берсе Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты шагыйрь Булат Ибрахим. Аның белән әңгәмәне карап үтик. Татар алга дип аталган әлеге җыр милләттәрвәрләрнең генә түгел, һәр татарның да күңеленә үтеп керде. Җырның сүзләре авторы Булат Ибрахим, җыр тексты өстендә шактый озак эшләдем. Һәр сүзе урынлы, горурлык хисе уята торган булсын дип тырыштым ди. Гомумән безнең гаиләбездә, мин үзем менә тумышым белән Лаиш районы, Атабай дигән авылдан, гаиләбездә дә инде гомумән туганнар арасында да шигырь язучылар, гомумән каләм тибрәтүчләр юк. Шуңа күрә әлеге өлкәдә мин беренче, шуңа күрә минем теге җилкәдә шундый авыр йөк хәзерге вакытта инде, чөнки шын мәгънәсендә теге язучы, шагыйрь буларак менә теге безнең нәсел, теге Ибрахимовлар нәселендә шундый язучы, теге каләм тибрәтүче шундый яшь шагыйрь бар дип шатланалар инде, шуның өчен бик шатман. Бер юлы берничә шигырь яза башлап, берничә юл язып, аннары кырыйга куеп торып, күпмедер вакыттан соң дәвам итәргә дә мөмкин ди Булат. Илһам дигән төшенчә дә бар бит әле. Анысы да бик мөһим. Илһам ул теге бик шундый нечкә һәм тирән мәгънәле сүз инде ул. Чөнки илһам бит ул килеп ала, мисал өчен шул 2-3 юл шигъри юл синең башыңа килеп керә. Менә бу илһам килү дип атыйм инде мин аны үзем. Һәм шул 2-3 шигъри юлдан соң инде теге әзер шигырь, әзер теге кешегә, укучыга тәкъдим итә торган теге продукт барлыкка килә, ансын инде тырышлык кирәк. Чөнки әйтәләр бит инде теге 1% талант булса, 99% тырышлык кирәк дип. Һәм чын мәгънәсендә шулай да. Заманы татар әдәбиятында шагыйрьләр әз түгел, иҗат итү стиле, теле, тематикасы да төрле. Булат Ибрахим милләт, ватан, туган тел темаларын аеруча да үз итә. Кайбер чараларда инде жюри булып та утырырга туры килә миңа балалар, мисал өчен 2-нче, 3-нче, 4-нче, 5-нче класстагы балалар теге хыянәт турында, тормышка ашмаган мәхәббәт турында язалар. Бу бит инде әллә ничек. Теге әле бер мәкалә укыган күптән түгел, анда да әйтәләр менә теге мәктәп укучылары сөяркәләр турында яза дип. Ну мәктәп укучысы ничек сөяркә темасын тулысынча ачып бирә ала инде ул теге. Шулай кызык бит инде. Гомумән менә бүгенге минем яшьтәшләрем нинди темага яза дигәндә төрлеләр бар. Чөнки күп кырлы шундый талантлы яшьләребез Аллага шөкер бик күп. Инде яшьләр дип инде алар шактый теге 30-ны узып киткән, теге урта буын язучылар дип әйтергә кирәк. Араларында
теге милли шундый публицистик рухта язучылары да бар. Шул ук вакытта теге матур итеп теге мәхәббәт шигырьләрен дә җиткерүчеләре бар һәм көндәлек көн кадагына суга торган темаларын күтәрүчеләре дә бар. Үтеп киткән җәйендә генә шагыйрьнең яңа җыентыгы да дөнья күргән. Татарстан китап нәшрияты бер юлы 5 яшь шагыйрьнең кесә китабы форматындагы шигырь җыентыкларын бастырган. Хәзерге вакытта акчаң булса, җыелган шигырьләреңне сиңа инде бер атна дигәндә теге мөхәррир тауып ул сине редакциялый диде һәм инде типографияны басып әзерләп тә чыгара. Чөнки бүгенге вакытта шундый бик күп урта куллы кешеләрнең китаплары бик күп тулды һәм гомумән теге матур, саллы, шундый төпле әдәбият укыйм дигән кешегә китап табу, теге яхшы китап табу авыр. Чөнки бик күп төрле китаплар бар һәм алар арасында теге чын алтынны табу инде бик авыр. 21 гасыр башы 20 гасыр башы белән күпмедер дәрәҗәдә охшаш кебек. Чөнки бу ике дәврдә дә шигърияттә кискен борылыш сизелә. Милли азатлык хәрәкәте көчәя, күпләп шагыйрьләр тууы күзәтелә. Шуңа күрә тарих кабатлана дисәк тә ялгыш булмас. 19 гасыр ахыры 20 йөз башында әдәбият мәйданына бүгенге көнгә кадәр актуальлекләрен, шигъри сүзләрнең көчен югалтмаган ылпат, кыю, яңа карашлы шагыйрьләр килә. Алар кешелек дөньясын үзгәртергә, аңа яңа сулыш өрергә омтылалар. Бүгенге чор иҗатчыларына 100 ел аша теләктәшлек белдерүче шул чорның кайбер данлыклы шагыйрьләрен барлык. Татар милләтенең йөзек кашы Габдулла Тукай. Демократик татар әдәбияты һәм культурасы үсешенә әһәмиятле өлеш керткән шагыйрь Сәгыйд Рәмиев. Дөньяны галәм масштабы киңлегендә күзәтүче шагыйрь Дәрдемәнд. Шагыйрь, драматург, прозаик, публицист, тәрҗемәче Фәтхи Бурнаш. Иҗатында гомум кешелек кыйммәтләрен алга сөрүче шагыйрь Нәҗип Думави. Аз гына гомер эчендә тарихта тирән из калдырган фидакар зат Шайхзада Бабич. Инде көчле иҗатчылар буны. Бүгенге көндә актив иҗат итүче, милли, мәдәни, фәлсәфи темалар белән янып яшәүче яңа буын шагыйрьләре һичшиксез әлеге әдипләребездән үрнәк аладыр. Гөлүсә Батталова бүгенге көндә гаиләсе белән Әтнә районында яши. Бу аңа тулы кешене иҗат итеп яшәргә кымачау итми. Башкалабызда төрле чаралар, кичәләр булганда җәһәт кенә җыена да юлга чыга. Шигърияткә мәхәббәт әлбәттә һәркемнең дә инде бала чактан башланадыр, бала чактан киләдер. Без барыбыз да бала чактан бит инде. Әлбәттә ул минем гаиләмнән килә, чөнки бездә гомер-гомергә китап культы булды. Безне әти-әниләр һәрвакытны китапка мәхәббәт белән тәрбияләделәр. Шулай ук ул минем Казан артында, Әтнәдә туып үсүемдә бәлки бик зур йогынты ясагандыр һәм инде әлбәттә туган мәктәбем. Менә шушы мөхит мине әкренләп әдәбият дөньясына, шигърияткә алып килгәндер дип уйлыйм мин. Һәм инде студент вакытта, студент елларында данлыклы Әллүки иҗат берләшмәсендә шул түгәрәктә йөрүем, шушы әдәби, шигъри мөхиттә үткәргән еллар, вакытлар менә барысы да минем шигърияткә килүемә зур сәбәпче булгандыр дип уйлыйм. Гөлүсә Татар дәүләт гуманитар институтының чит телләр факультетын тәмамлаган. Һөнәре буенча инглиз теле укытучысы. Бүгенге көндә Әтнә Татар дәүләт драма театрында хезмәт куя. Әтнә ул безнең шундый чынлап татар мөхите сакланып калган, ниндидер промышленность үзәге дә түгел. Бездә зур юл трассалары да үтми. Шундый тыныч табигать, аның 1000 еллардан бирле сакланган менә шушы үзенчәлеге. Бу бары тик иҗатка этәрә торган факторлар дип уйлыйм мин. Минем Әтнәдә, авылда яшәвем, минем иҗатыма күбрәк файда китерәдер дип уйлыйм, чөнки шәһәрдә таш арасында мин бер елда шигырь иҗат итә алмас идем кебек. Илһам килмичә шигырь яза алмыйм. Ылпат шагыйрьләр каләмеңне даими чарлап тор дип алтын киңәшләрен бирсәләр дә, әлегә һаман илһамны көтеп иҗат итәм ди шагыйрә. Профессиональ шагыйрьләр, яшь шагыйрьләрне атысым килә. Аларның иҗатында миңа бик ошый соңгы елларда фәлсәфә, үз-үзеңне аңлау, дөньяны аңлау, дөньяга булган үзеңнең фикереңне, карашыңны, ниндидер синең
гысьянчы, бунтарь фикерләремне белдерү, нә ул әйберләр миңа бик ошый. Әлбәттә, авыл турында, табигать турында, чишмә турында язучы шагыйрьләр дә бар, һәм мин аларны бик хуплап каршы алам, чөнки һәр шагыйрьнең үз укучысы, үз аудиториясе. Инде үземә килгәндә, мин дә үземнең шигъриятемдә нәкъ менә шул фәлсәфә, дөньяны үзеңне танып белергә тырышу кебек сорауларны күтәргән шигырьләрем күңелемә күбрәк якын. Гөлүсә Батталованың бүгенге көндә 2 китабы бар. Икесе дә Татарстан китап нәшрияты тарафыннан дөнья күргән. Мәсьәлә китап бастыруда гына түгел, аннары аны укучысы ничек кабул итүендә дә. Чыккан китапны пропагандалау һәм аны сату, менә шушы китап маркетингы мәсьәләсендә безнең әле татар китабының күпмедер дәрәҗәдә аксавы дип саныйм мин. Чөнки шуның кадәр кызыклы, шуның кадәр актуаль китаплар чыга, әмма алар ниндидер системалаштырылган пропаганда булмау сәбәпле киң катлам укучыга кайвакытта барып та җитми. Бу мәсьәләдә мин инде һәр вакытны әйтеп киләм, менә китап агентлары, шундый бездә китап сәүдәсе белән шөгыльләнә торган чын профессиональ маркетологларның җитмәве татар китабының бүгенге көндә менә пропаганда ягыннан артта калуына сәбәп дип саныйм мин. Бу өлкәдә безнең эшләр әле шактый. 21-нче гасыр башында яшь шагыйрьләр иҗатында катлаулы образлылык, ишарә һәм ассоциациялар теле, милли тематика, туган телне саклауга омтылыш өстенлек ала. Алар үз сүзләрен курыкмыйча, шагыйрьләргә генә хас кыюлык белән шәһәр мәйданнарында, вакытлы матбугат битләрендә, бер-бер артлы басылган китапларында җиткерергә омтыла. Луиза Янсуар, Эльмира Жәлилова, Гөлүсә Батталова, Ленар Шәйхләрдән башланган яңа шигърият буынын Йылдыз Миңнуллина, Лилия Гыйбадуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Резида Гыбәева, Рифат Сәләх, Эльвира Хадиева, Булат Ибрахимов, Дания Нәгыйм, Фәнил Гыйләҗев кебек талантлы яшьләр дәвам итте. Шигърияттә яңа сулыш барлыкка килде. Шагыйрьләр килү белән бер рәттән шигырь тыңлауга да ихтыяҗ артты сыман. Казан дәүләт университетының татар филологиясе факультеты оештырган шигъри сабан туй бәйгесе алга таба Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кече залында берничә ел рәттән үткәрелгән яңа дулкын шигъри спектакленә кадәр үсеп җитте. Татар филологиясе факультетын искә алганбыз икән инде, күп еллар дәвамында әлеге факультетның яшь иҗатчыларны тәрбияләүдәге өлешендә ассызыклап үтәргә кирәктер. Истә атап киткән яшь шагыйрьләрнең дә күбесе шунда белем алган, иҗатка якынайган. Әлеге факультетта заманында олпат язучылар, әдәбият галимнәренең дә белем бирүе зур роль уйнагандыр. Әмнә язучылар берлеге әгъзасы Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты шагыйрь Рифат Сәләх башкалардан аермалы буларак татар факультетын тәмамламаган. Тик язмышымы, талантымы барбер иҗатка алып килгән. Рифат Сәләх белән дә күрешеп аралаштык. Киләсе сюжет шул хакта. Шигърияткә мәхәббәт ул әлбәттә инде бала чакта ук уянды дип әйтергә була. Мин бала чактан инде укырга кергән чүк, Рубик Нуллинның, Рафис Корбанның һәм башка безнең татар шагыйрьләренең китапларын укып үстем. Шуңа күрә мин ул шигъриятка килеп күрү минем өчен бик табигый булды. Мәктәптә яхшы укыгач, укытучым Сания апа кирде дә яныма. Рифат ди, син инде бишлегә укыйсың, яхшы укыйсың, син шигырь язарга тиеш ди ул миңа. Апа әйткәч бит дөрес әйтә, кайттым да икенче көнне шигырь язып килдем. Аппак кар яуган, сулар бузланган, урамда катыратып карлы буран дип тәрәзәгә карап моңланып шигырь язып килдем тиз генә. Шуннан шигърияткә гашыйк булдым дип әйтергә була. Аннан соң инде псибез турында яздым, табигатьнең халәтләре турында яздым, агачлар нишләгән, яфраклар кыйган турында. Шагыйрь Рифат Сәләх Казан федераль университетының юридик факультетын тамамлаган. Юрфакта укуым белән горурланам, бер тапкырда укынгәнем булмады. Тик күңел барыбер дә шигърияткә, иҗади һөнәрләргә тартты ди Рифат. Чынлап шигърияткә килеп керү әлбәттә Казан университетының юридик факультетында укый башлаганда булды. Чөнки ул ниндидер күченү, ниндидер олыгаю, бер бала чактан чыгып китү дип әйтгәндә, авылдан чыгып китү, дөньяны күрү. Ул минем өчен бик уңай тәэсир итте һәм чын шагыйрь булырга мин шунда уйлана башладым. Шунда инде менә калын дәфтәр алып, шул дәфтәргә беренче шигырьләрне, булар инде теге шигырьләрне аермалы, булар профессионал булырга тиеш дип, үземә зур таләпләр куеп шулай
иҗат итә башладым. Илһам беренчел чор иҗат өчен мөһим. Тик тора бара каләм шарлана, тел дә шымара, күңел дә үсә, ди Рифат. Инде аннан соң беркадәр профессионалга әйләнгәч, инде күбәйтеп иҗат иткәч, ныгыгач, Илһамны инде үзеңдә чакырып китерә белә башлыйсың кайчагында. Инде шул халәтен истә калдырып, шул халәтне чакырып, ничектер ул халәткә кереп китеп була. Ләкин барыбер ничек кенә әйтсәк тә иң яхшы шигырьләр алар барыбер күктән китешкәннәр дип әйтер идем мин аларны. Ниндидер менә кинәт кенә башка бер фикер килә дә шуны язып куясың һәм ул гениаль шигырь булырга мөмкин. Иң авыры инде ул төштә шигырь язу. Чөнки төштә язасың, ул бит шигырь шундай әйбер, язуга онытыла. Төштә яздым дип тынычланасың һәм иртә белән уянгач ул шигырь кайчагында искә төшми инде. Рифатның бүгенгесе көндә 6 шигырь җыентыгы дөнья күргән. Заказга да шигырьләр язгалаган бар ди. Котлаулар да язган булды. Инде ул җитди шигырьләргә санау үзем безнең әлбәттә. Язган булды кайбер очракларда, мәсәлән, шулык артистларга дип әйтик, шулык заказлар буенча эшләгән булды. Һәм Аллаһка шөкер, аларның күбесе бик әйбәт килеп чыкты дип әйтер идем. Шуңа күрә заказлар бу белән дә язып була, ләкин ул барыбер чын шигърият, классик шигърият булып бит алмый инде. Иҗат ул бер әйбер, аны җиткерү шулай ук иҗат. Шулай ук ниндидер эзләнү. Бу минем өчен кызык. Мин башка милләтләрдә ниләр эшләүләрен карыйм. Үткәндә ничек булганын, нинди юллар белән эшләгәннәрен белешәм. Әйтик, стадионнар җыйсын өчен ниндирәк шигърият булырга тиеш дип сорау куючы Йолдыз Миңнуллина 21 гасыр шагыйрьләре арасында мөгаен иң үзенчәлеклеседер. Йолдыз Миңнуллина нәкъ менә стадион җыя ала торган шагыйрь дисәк тә була. Аңарда артист осталыгы да, шигырьнең тәмен тыеп тыңлаучыга җиткергә омтылыш та бар. Аның иҗаты нинди генә форматта булмасын, ул атмосфера тудыра. Сине таныш та булмаган дөньяга иди. Милләт темасын алга сөрүче, татарларны уятырга омтылучы, телне сакларга кирәк дип чаң сугучы, кискен, үтемле сүзле Рүзәл Мөхәммәтшин дә күпләрнең яраткан шагыйре. Мин милләтче, моны яшермим дә. Милләтче булуы башка халыкларны күрә алмау түгел. Үз халкымны ярату, аны башка халыклар янында тиң күрү ди ул. Әлеге юллардан аның иҗат юнәлешен аңлавы кыен түгел. Китап кыйммәте кимегән заманда укучыларга, милләттәшләргә заман әдәбиятын җиткерү юлларын табу зарур. Шундый максат белән 2013 елда Казанда оешкан Калеп яңа буын җыены нәкъ менә яшь иҗатчыларны пропагандалауны алга сөрә. Проектның авторы Гүзәл Сәгыйтова эшне башлап җибәргәндә, яшь шагыйрьләр белән композиторларны аралаштырып, яңа иҗади тәлгәшләр булдыруны максат итеп куя һәм максатына ирешә дә. Республика күләмендә Калеп кысаларында шаула бузган безнең җыр проекты дистәләгән шигъри музыкаль иҗади кичәләр шуның дәлиле. 21 гасыр тавышы дип аталган аудио җыентык исә заман әдәбиятының бер адым югары баскычка менүе. Яшь шагыйрьләрнең иҗатын яктырткан Калепнең яңа дулкын проектын да аерып әйтергә кирәктер. Әлеге проект укучыларны, казанлыларны бүгенге яшьләр иҗаты белән якыннанрак таныштырды. Бу проектта яшь булуына да карамастан әдәбиятта үз урынын алырга өлгергән шагыйрә Дания Нәгыйм дә катнашты. Аның белән сюжет карап үтик. Сулышымны тыңла, тынма, дип ялварам өзек сулышыма. Әзерлексез идем. Мин җиңелдем. Акыл белән йөрәк сугышында. Яшь шагыйрә Дания Нәгыйм Балык Бистәсе районы Югары Тегермәнлек авылы кызы. Бүгенге көндә Шәһри Казан газетасында хезмәт куя, иҗат дөньясында кайнап яши. 2нче сыйныфларда укыганда ничектер үзеннән-үзе шигырь язып карыйм әле дигән теләк барлыкка килде һәм язып карадым. Беренчеләре инде әлбәттә уңышсыз килеп чыкты. Ул ничектер чәчмә әсәргә тартым булды. Һәм аннан соң әкрен-әкренләп шулай киреп киттем һәм мин хәтерлим, шул яза башлаган мәлдә төнлә белән йоклый алмыйча шигырьләр килә башка. Һәм мин шул шигырьләрдән йоклый алмыйча ята идем. Һәм бу сәләт миңа әбиемнән күчкәндер дип уйлыйм, чөнки ул үзенең
белеме 7 сыйныф кына булса да, шигырьләр иҗат итә иде, ниндидер рубагыйлар дип әйтәм инде. Һәм аның күзләре сукрайгач та ул безгә шул язган шигырьләрен, күңелендә туган шигырьләрен безгә әйтеп бара иде һәм без аларны кәгазьгә терки идек. Дания үзе белеме буенча хисапчы. Укуын тәмамлаганнан соң Казанның 3нче икмәк заводында да эшләп ала. Тик күңеле барыбер иҗатка, шигърияткә тарта. Мәхәббәт темасы күңелемә иң якыны ди шагыйрә. Хәзерге көндә безне борчыган мәсьәләләр, проблемалар да шигырьләрдә чагылмыйча калмый. Ул барыбер бүген булмаса иртәгә барыбер чишмә шикелле бер бәреп чыга. Һәм әлбәттә инде мәңгелек темалардагы үз урынын ала. Шулай ук милләт язмышы, тел язмышы безне борчымый, кыча калмый. Әлбәттә бу безне бик нык борчый һәм булар да безнең иҗатыбызда күренә. Башкаларның да иҗатларын күзәтеп барам. Шулай ук тирән фәлсәфи шигырьләр иҗат итүчеләр күп. Дания поэзия жанрында гына түгел, прозада да үзен сынап караган шәхес. Блогер, авыр язмышлы Рөстәм Нәбиевка багышланган бөртекләп җыелган гомер китабы Шешмә әсәр. Бу китапны язганчы минем хәзерге көн герое турында язу теләге бар иде. Һәм Рөстәм Нәбиевнең ялгыш кына аккаунтына юлыктым интернетта. Һәм аны өйрәнеп чыкканнан соң, карале бу мин эзләгән кеше бит дип уйладым. Шуннан соң мин аңа төнге сәгать 1дә яздым. Сезнең турында китап чыгарырга ярыймы дип язсам ярыймы дип. Ул дагын шундый кеше эзләгән булган икән. Ул миңа шундый җавап бирде. Мин инде ул миңа җавап биреп тормастыр дип уйлаган идем. Һәм шуннан соң үзе башта мине чакырды инде Башкортстанга. Минем ул вакытта кичкенә бала, күкрәк баласы булу сәбәпле, аның белән ерак юлга чыгарга курыктым һәм Рөстәм үзе килде. Шул вакытта без аның белән аралашып, аннан материаллар алып калып, һәм киләчәктә инде телефон аша аралашып торып, хатыны белән телефон аша аралаштык. Шулай итеп безнең китабыбыз нәшләй басылып чыкты. Бүген Дания Нәгыйм иҗаты белән интернет челтәрдә дә бүлешә. Иҗатын сөючеләр аның табадан төшкән шигырьләре белән сәхифәсендә таныша ала. Бүген көндә ул бик популяр, үзенең иҗатыңны интернет аша тәкъдим итү. Бу бер караганда уңайлы, чөнки хәзерге вакытта актуаль булган темаларны, проблемаларны халыкка җиткерү мөмкинлеге бар. Икенче яктан караганда, аның шундый катыршы моментлары да бар дип әйтергә кирәк, чөнки кайнар вакытта, менә үзең дә ул вакытта әле яздым гына, шул хәтлек шәп әсәр иҗат иттем дип уйлыйсың, вакытлар үтү белән, үзең суыну белән икенче күзлектән карый башлыйсың. Шуңа күрә кай вакыт ашыкмау да кирәк. Менә китап итеп бастырганда яки инде журнал газеталарга тәкъдим иткәндә барыбер ул суынган да була. Ничәдер кеше күзлеге аша да үткән була. Үзең дәген яңадан бүтәнчә карыйсың. Шуңа күрә менә бу ике яклы. Бер яктан ул танылу өчен мөмкинлек булып торса, икенче яктан барыбер әзерлексез әсәрләр дә дөньяга таралырга мөмкин дип саныйм. Безнең әдәбиятта шигырьләрнең муллыгы милләтнең менталитетына, гырыф-гадәтләренә бәйледер. Төрле буын шагыйрьләрен берләштергән уртак юнәлешләр халкыбыз, телебез язмышы, җәмгыятьнең бүгенге хәләте, вакыт, мәхәббәт, яшәү, үлем фәлсәфәсе. Шагыйрь күңеле һәр вакыт шул хакыйкатьләрне эзләнү юлында бәргәләнә, ярсый, изгәләнә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без татар шагыйрьләре, татар шигъриятенең милли кыйммәте, үткәне һәм бүгенгесе, туган телне саклау һәм үстерүдәге өлеше, 21нче гасыр башында әдәбият мәйданына килгән талантлы шагыйрьләр хакында сөйләштек. Телебезне үстерүдә, милли аңыбызны саклауда әдәбият шактый әһәмиятле роль уйный. Бай әдәбиятыбызга игътибар кимемәсен, татар шигърияте һәр вакыт үсештә булсын дигән теләктә калабыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.